Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире, балалар язучысы Ленар Шейх дөнья күләм дәрәҗәдәге бүләккә Андерсон исемендәге премиягә лаек булды. Ул аңа Галинең «Песие» дип аталган басмасы өчен бирелде. Балалар өчен язылган әлеге китап Халыкара советның шәрәфле исемлегенә кертелгән. Премияне Ленар Шейхка Малайзияның Путраджая шәһәрендә үткән Халыкара конгресста тапшырдылар. Балалар китаплары буенча Халыкара советның бу исемлегенә дөньядагы иң яхшы басмалар кертелә. Алар инглиз, немец, француз, төрек, кытай һәм башка телләрдә бастырылачак. Быел бу исемлектә 63 язучы, 52 рәссам, 48 тәрҗемәченең хезмәтләре урын алган. Ленар Шейх Андерсон премиясенә лаек булган 4нче татар шагыйре. Мондый бүләкне Шәүкәт Галиев, Роберт Миңнуллин һәм Рафаэль Газизов алган иде. Минем үземнең генә бәйрәм түгел. Бу инде бөтен татар дәүләте өчен, бөтен татар халкы өчен зур вакыйга дип саныйм. Һәм миңа ярдәм итүчеләргә, миңа хәйр хак булышырга һәммәсенә дә зур рәхмәтләремне җиткерәм.